21 asrda vafot etadigan boylarning vasiyat nomalarida login va parollar bo'lishi aniq. Я просто шумадым мен. Домахим. Сенсез. Домахим. Яхшы сылаңыз ке. Көрүш керек. Гапылап беришер. Гапырып беришер. Я да калдым башында. Серьёзно прикол чым мен. Сен чүнүшүн жатамын. Амма ясам. Энже болтубу? Дарсы берин аны. Дарсы үйдә кайтып китте дә. Кешер. Күлмәле икән.